Жаңалыклар чыгарылыш үз эшин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, хайырлы кич. Ылыслы агачлар урлаучылар күзәтү астында Мишауда шырша операциясы бара. Шаллы мәктәпләренә 3 автобус бүләк иттеләр. Транспорт ачкычларын Рөстәм Миңнеханов тапшырды. Пенсионерлар шпагатка утырырга өйрәнә, гимнастикаларга ничек ярдәм итә. Ылыслы агачларны законсыз кескән өчен полиция бүлегенә заттылар. Шалудан урат кескән өчен 2 егетне тоттылар. Әлегә алар үз гаепләрен танымый, инспекторлар избатлар өчен дәлилләр эзли. Бу кыш башланганнан бирле беренче хукук бузучылар. Түбән Кама милли паркында легал булмаган урман кесүчеләр еш йөри, әмма кыюлыкта агач кисәргә ярамый. Урманнарда аеруча режим 10 декабрьдән кертелде. Бүген инспекторлар беренче закон бузучыларны тотты. Алар урманнан нарат алып чыкканда очрый, әмма бу агачларны без кисмәдек диләр. Вообще шашлыки жарили в лесу. Поехали в сторону дома. Увидели на обочине связанную елку, остановились. И в это время тоже остановились сотрудники. Все. А она была уже связана? Да, они были обе связаны, там еще одна во враге лежит. Так у нас ни топора, ни пил, ни веревок, ничего нет с собой. Аларның гаепле булуын исбатларга кирәк булачак әле. Әлегә балта пычкы да табылмады. Агачларны каян кискәннәре дә ачыкланмады. Әгәр хукук бозу очрагы булганы исбатланса, штраф түләргә туры киләчәк. Спилили вот сосенку. Так, стоимость у него на сегодняшний день где-то примерно, приведем 200 рублей за 1 кубический метр. Значит, умножаем это на 50. Помимо основной таблицы. То есть там основная таблица идет. Умножаем на 5, на 10, еще на 50. Одна елка обойдется 10, 15, 17 тысяч. 1,5-2 метра. Шыршыларны табигый ресурслар министрлыгы рөхсәте белән генә кисәргә ярый. Моның өчен нигезле сәбәпләр булырга тиеш. Сату өчен ылыслы агачларны махсус урыннарда үстерәләр. В гослесфонде, таких как ГКУ лесничество, у них проводятся аукционы, соответственно, у них есть свои плантации под новогодние недели, соответственно, они реализуют именно оттуда. То есть такого понятия, как можно, нигде нельзя. Именно с плантаций, с отведенных мест можно. Шырша операциясы кысаларында ЮХИДИ инспекторлары урман зонасыннан чыгучы автомобильләрне дә тикшерә. Әгәр урманда агач кисүчене күрсәгез, 112 номеры буенча шалтыратырга мөмкин. Бүгенге караклык очрагында уяу шәһәрдәшләр ярдәмендә ачыклаганнар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы вакыйга белән бүлешәсегез килсә, Шаллы ТВ редакциясының Койнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итегез. 51-31-31 телефоны тәүлек буена эшли. Шалтыраткач автоответчикка үзегезнең исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Безнең журналистлар сезнең белән элемтәгә керәчәк, проблемаларыгызны хәл итәргә ярдәм итәчәк. Рөстәм Миңнеханов муниципалитетларга яңа автомобильләрдән ачкычлар тапшырды. Шаллыга 3 Ford Transit автобусы эләкте. Соңгы 7 елда республикада барлыгы 1770 автомобиль тапшырылган. Транспорты җирле муниципалитетларда республикада гамәлгә ашырылучы социаль программаларны үтәргә ярдәм итәчәк. Шаллыда исә 2 автобусны 1 һәм 12 мәктәпләргә, берсен Яр-Шаллы спорт мәктәбенә тапшырдылар. Я считаю, что основа власти — это муниципалитеты, и вы находитесь там, где реальная жизнь, когда реально население оценивает работу власти, республиканской, федеральной. Для простого человека нет никакой разницы. И эти функции и свою работу вам надо выполнять с высоким качеством. Шаллы пенсионерлары шпагатка һәм лотос позасына утырырга өйрәнә. Милли икенче комплекста урнашкан Орион яшьләр үзәгендә бушла йога дәресләре уза. Түгәрәккә 20-гә якын кеше йөри. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Наклон. Хорошо, молодца. Вот она. Лотос позасы йогада визит карточка кебек, әмма әлеге күнекмәне барысы да башкара алмый. 73 яшьлек шәһәрдәшебез моңа берничә ел йога белән шөгыльләнеп ирешкән. Клубка бер ай гына йөрүчеләр дә гимнастиканың уңайлыкларын бәяләп өлгергән. Үзем гимнастикалар ясыйдым, но монда җирә башлагач, мин тизрәк җирә башладым. А то мин бик җәй генә җирә идем. А хәзер мин уже спокойно бу аягымны сирәмим, переставляю.
Я бы вообще сюда не ходила, то ходила бы вот так вот с палочкой. А сейчас я хожу, порхаю, я на лыжах хожу, в лесу, гуляем. Клубта умыртқа сүйегі күзлер үшін, қан тамырлар үшін гимнастика бар. Тренер Римма Воробьева программаны пенсионерларның тілеген исәпкә алып үзе түзеген. Йога белән шөгыльләнүчеләрнең өлкән яшенә карамастан барысы да уңай нәтиҗәләр күрсәтә. Гәүдә сыгылмалы хәрәкәтчәнгә әйләнә. У меня девушки приходили после автомобильной катастрофы. Вот такая горбатая спина, плечи не поднимаются, вот до такой степени. А сейчас, если бы вы видели на танцполе в зале, вот такие вальсы отплясывает. Яшьләр бирегә бик йөрмәде тренер, күнегүләр әкрен тәнәфесләр белән башкарыла. Клуб атнага 3 тапкыр дүшәмбе, шәршәмбе һәм җомга эшли. Дәресләр иртәнге 9-да башлана. Йога белән шөгыльләнү бушлай. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Синоптиклар хәбәр итүенчә, бу елларда кар көтелә. Коммуналчылар ялларда машиналарны проспектларда калдырмауны сорый. Жилой квартал басмасының ВКонтакте төркемендә автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре Шамил Усманов Яршаулы һәм Тынычлык проспектларында эшләячәк дип язылган. Махсус машина йөртүчеләр өчен кар чистарту графиклары мәгълүматы такталарында алдан белдереләчәк. Автомобиль кар чистарту техникасына кумаучауласа, аны эвакуатор алып китәчәк. Яңа елга кадәр 9 көн калды. Димәк, теләкләр чынга ашар вакыты җитте. Балаларның барысы да Кыш бабай кулыннан бүләкләр алу турында хыяллана. Аксакалы герой кайбер нәниләрнең теләкләрен үти башлады инде. Теләкләр чынга аша акциясе кысаларында Кыш бабай балаларга бүләкләр әзерләде. Аларның һәрберсе күңел җылысын биреп, балаларның мавыгыларын исәпкә алып сайланды. Вот, Артем, смотри, сладости какие. Бери сам. 5 яшьлек Артем үзе теләгән бүләкне алды. Ул мультфильмнар карарга, уеннар уйнарга ярата. Чаллы икмәге компаниялар берлегеннән Кыш бабай гаиләгә беренче тапкыр килми. Узып баручы ел Артемга энекеш бүләк итте. Ул хәзер әнисенең ярдәмчесе. Любит деток. Для него дети это, наверное, такая радость. Он будет общаться, хоть он не может разговаривать, но он будет по-своему как-то объяснять. Желаем, конечно, чтобы на ножки стал. Главное. Дедушка Мороз красивый, очень добрый, очень милый. Кызым ел дәвамында үзен тәртипле тотты дип сөенә 4 яшьлек Ангелинаның әнисе. Аңа көн сайын колак аппараты кияргә кирәк. Быел ул санарга, укырга өйрәнгән, Кыш бабайга хатны да үзе язган. Уңышлар күп булган. Иң мөһиме, Ангелина гади балалар бакчасына йөри башлаган. Садикка йөри, анда тоже татар телен өйрәнә инде хәзер. Татар телен өйрәтәм мин анага. Үзе хәрефләрне белә, саный белә, 30-га хәтле саный белә инде хәзер. Укый белә инде да. Акция дәвам итә, тагын берничә гаилә үз чиратын көтә. Хәйрия программасы кысаларында Кыш бабай Чаллы икмәге кибетләре янында уен мәйданчыклары оештырачак. Быел Кыш бабай Зәйдәге балаларын да котлаячак. Алар өчен чыршы янында бүләкләр белән уеннар, бәйгеләр оештырылачак. Теләкләр чынга аша, бары тик ышанырга кирәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Хисматуллина, сезгә күңел ялар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. Нужна медсправка на права? Звони в клинику современной медицины. Категория Б за 1 час от 700 рублей. Телефон 47 55 66. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2.